Кем дисин? Кайда тудың? Кайдан белемнәр алдың? Үз-үзеңде тартпый, сузбый кем дип тура саныйсың? Аргамактың өстенә кайтып сикереп утырарсың. Бишегем яга кизән, туган авылым кызан, табигатның иркенлеге эшемә сеңеп кергән, анамның сөтемнән тура зырылдап эшемә кергән. Токымнарымның каны бүләк итеп бирелгән. Осталар белем биргәннәр. Ата-анама миннән гомергә улкан сәлам. Күкрәктә йөрәк сукса, далада җил уйнаса, аргамакты мин тотармын. Өстенә сикереп утырармын. Атып төшерсә өстенән, яратып иркәләтәрмен. Аданашым дип әйтеп, каты итеп кошаклармын. Икәүмез без бер диярмен. Сурасалар кем син дип, бер җавапты кайтарарым. Мин үзем юрт Нугайдын, Астраханның халыгының егетләреннән булармын. Ул халык гомерләрдән батырлыгын күрсәтеп, дошпанын бугып, куып, куркынычка бирелмәгән. Ураннарман байраклар, токымлар ымытылса да, бар әле туган телем. Унымнан аерылышпыймын.